Зарури хезмәт хакы белән көрәш. Сәүдә нукталарына махсус рейд оештырылды. Төрмәгә наркотик, Түбән Камалы тыелган мәддә алып керергә теләгән. Уйлата да, елмайта да. Аның теле шул кадәр егерек, рәхәт, матур. Язучы Илдар Хайруллинга 60 яшь тулды. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. 6 миллион сум күләмендә акча үзләштереп, фирмалар ышанычын акламый. Спектр җаваплылыгы чикләнгән җәмгыяте директорына шундый гаепләнү җиткерелә. Тикшерү материалларыннан күренгәнчә, 2016 елның ноябрендә ИРАТ 3 компаниягә күпләп химик продукция алып кайту буенча килешү төзи. Үз вазифаларын үтәргә ашыкмый. Партнерлары полицияге гариза яза. Хәзер ИРАТка 10 елга кадәр тимер рәшәткә яны. Ләкин әле карар чыгарылмаган, чөнки утырышка 2 шахит килми. Тыңлаулар 4 октябрьгә күчерелә. Түбән Камалы Казан төрмәсеннән наркотик мәддә алып керергә теләгән. Посылканы тикшергәндә шикле әйбер салынган шырпы кабы ачыклана. Экспертиза күрсәткәнчә, анда синтетик наркотик мәддә булып чыга. Әлеге факт буенча җинаят эше кузгатылган. Тикшерү бара. Түбән Камада 600-дән артык оешма үз хезмәткәрләренә соры хезмәт хакы түли. Алар килешү төземичә акчаны конвертка гына түли. Димәк, эш бирүче үз өстенә бернинди дә җаваплылык алмый. Хезмәт хакы түләүнең мондый юлларын сайлаган җитәкчеләр административ җаваплылыкка тартыла. Дөрес, бүген үткәрелгән рейд барышында киңәшләр генә бирделәр. Сәүдә нукталары җитәкчеләре белән әңгәмәне салым хезмәте, мәшгульлек үзәге белгечләре алып барды. Татарстан Язучылар Берлеге әгъзасы Шайхи Маннур Сәҗидә Сөлейманова исемендәге әдәби премияләр иясе Илдар Хайруллин 60 яшен тудырды. Язучының 5 китабы дөнья күргән. Ул юмористик хикәяләр яза. Әсәрләре юморга корылса да, тормышы уен көлкегенә бармый. 30 елдан артык шәһәрдәш инвалид арбасында көн күрә. Авыруы армия сафларыннан кайткач башлана. Парашюттан сикергәндә умыртка сөяге зарарланган. Тормыш иптәшенең мәхәббәте, туганнарның терәге аңа яшәргә көч бирәдерде. Сәлимә кибетеннән ашамлык ташар, син әзерләрсең. Сыерны да ширатлашып саурсыз. Тавык шебеш карау ише вакытын әйтеп тә торасы юк. Аннан ул шумара ясарга ярата. Син акчасын туздырасың. Китапханачы Рәфидә Хәмитова Илдар Хайруллинның «Айык баштан» хикәясен укый. Әсәрдә эчкечелек, ике хатынлык, гаилә проблемалары чагылдырыла. Тик тамашачы еламый, киресенчә көлә. Алай гына да түгел, күз яшьләре белән көлә. Аның теле шул кадәр егерек, рәхәт, матур. Инде менә үзе ничә еллардан ару булуына карамастан, шуның кадәр матур әсәрләр иҗат итә ул. Аның юморы көчле. Аның менә бу талантын инде мин гаиләсе тормышында, гаиләсендә ярдәмчеләре күп булуында әйтәм. Иң беренче аның хатыны әлбәттә Рузалия ханым Хадиевна ярдәм итәдер дип уйлыйм. Көчле рухлы булган кеше булуына бик сокланам. Менә аның кешле рухлы булуы яшь буынга да, урта буынга да, өлкән буынга да, исән кешеләргә дә, авыру кешеләргә дә бер ничектер тормыш мәктәбе булып улаларга күрсәтеп тора, ничек яшәргә кирәк. Үтә тыйнак, сабыр, сынмас рухлы, батыр йөрәкле. Илдар Хайруллин турында укучылары шулай ди. Армия сафларыннан хезмәт итеп кайткач, шәһәрдәш инвалид арбасына утырырга мәҗбүр. Парашюттан сикергәндә умыртка сөяге зарарланган. Берәүләр тормыш туктады дигән булыр иде. Ә юк, Илдар абый андыйлардан түгел. Язмыш сынауларын җиңәргә, җәмгыятьтә үз урынын табарга кызы Айгил, тормыш иптәше Рузалия ханым ярдәм итә. Янымда иптәшем Рузалия ул миңа бик нык ярдәм итә. Шуңа күрә бу иҗат җимешләрем күпме дәрәҗәдә булуы булмавы аннан дагын аның өлеше зур. Быел Илдар Хайруллин 60 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Иҗат кичәсен матур гадәт буенча Габдулла Тукай исемендәге үзәк китапханәдә үткәрәләр. Авырып китү сәбәпле бүген язучы укучылары белән очрашуга килә алмый. Якыннары шәһәрдәшләргә аның исеменнән рәхмәт сүзләре җиткереп, тормышы турында тәфсилләбрәк сөйләделәр.
Ул кичкене вакыттан футбол туп чаба иде инде. Футбол. Аннан соң бик шундый хәрәкәтчән иде. И шул вакытта кичкене дә шундый җыр телле иде. Илдар инде үзенең Кукмарасын бик сагынып яши менә туган җире булгангадыр, Кукмарага авыр булса да гына елга шул 1-2 кайтып килергә тырыша. Авыр булса да, эркен моңышы әле үзе гел машинада рульдә йөрде. Хәзер инде рульгә утыра алмый, алайдагын алып кайтып киләләр инде. Ул анда бер кая кирми, бер кая чыкмый, шул стадионнарын футбол уйнаган яши вакытта үйләрен сагынып, шуларны карап, бер Кукмара хавасын сулап килсә, күңелләренә илһам яңадан ала, яңадан иҗатка дәрт үтәп килә менә. Хәзер Илдар Хәйруллинның 5 китабы нәшер ителгән, типографиядә чыкмаган хикәяләре дә бар икән. Иҗатын яратучылар яңа басмасын көтеп калалар. Каләмдәшләре, укучылары исә аны русларның Николай Островский, татарның Фәнис Яруллинына тиңлиләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Энтер яңалыклары. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Италия татарлары беренче тапкыр бөек татар шагыйре Габдулла Тукайга багышланган кичә уздырачак. Бу көнне туган тел шигыре итальян телендә башкарылачак. Кичәдә Татарстан халык артистлары да чыгыш ясаячак. Бәйрәмгә Россия, Европа, Сәгъд Гарастаны илләреннән яшәүче татарлар да килүе көтелә. Уфада Азия көйләре һәм ритмнары милли мәдәниятләр фестивале була. Иван Якутов исемендәге парктагы Дуслык музыка бию бәйрәменә республиканың һәм чит илләрнең яңа башкаручылары җыелачак. Фестивальдә таҗик, казах, кыргыз, узбек, төркмен һәм башка диаспораларның милли мәдәни иҗтимагый оешмалары, мәдәният һәм сәнгать әһелләре катнаша. Түбән Новгородта Акалфа хатын-кызлары оешмасы Аулак и уздыра программада Зифа Исаевдан милли бизәк белән калфак бизәү буенча мастер-класс, Динара Халилдан яулык бәйләү буенча остахана булачак. Шулай ук милли ризыклар белән чәй үшүдә каралган. Иң тәмле һәм үзенчәлек тилде пешергән ризык өчен оештыручылар сувенир бүләк итәчәк. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 8917-93-73-077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Он 14 сентябрьда Түбән Камада кояшлы көн, көндез температура 20, төнлә 13 градус җылы булачак. Атмосфера басымы төрле кымыш багынасының 752 миллиметрын тәшкил итә. Ялларга кояшлы көннәр вәгъдә итә синоптиклар.